Хотугулу Линге Федеральный университетка төлөбүрдәк салага үйренер студионнардан босхо үйрәккә документлары тутан сагалатылар. Маннык анал камыгыя сылга төйттөлелер. Кыһыңы семестр төмүгүнән туйгунну конна үчүгәйди күс сыната сух үйренеритчә тәбетер тулая студионнур кемигер төрөпүттерин сүтәрбит. Соготок төрөпүтә бастыкы группалах инбелит боллагына босхо үйрәккә капсын сөп. Белетен этәккә 2 семестр төмүгүнән үйһә сух боллактарына 2 курстан үйһә үйренер студионнарга төлөбүртән босхонор кыгы бар. Билинге тургунан университет үрдүнен 15 тыгынчаттан тақса студион үйренер бит боллагына 2 курстан үйһә балтара тыгынча кереңе студион төлөбүрдәк үйрәккә үйренер. Аспыт сыл төмүгүнән 200 чака студион босхо үйренер кыхтамыда. Босхо үйрәккә биһиги Министерство образования и науки РФ приказынан тёрдөнис приказынан ологорабыт. Пакыхтарын сөп студентлар, үйренәчәр студентлар, аспирантлар, ординатордар, докторантлар, магистрантлар. Заочниктер Заочниктер месте бар булган.